yolları uzak, dilleri güzel. Әлфия Авзалованың жырлары яңгырый ижатының соңгы 10 елында сәхнәгә шушы микрофон белән чыга ул. Үзәктә тупланган әйберләр аша легендар җырчының сәхнә юлын күзәтеп була. Бу хакта аның кызы сөйли. Шушы күлмәклекне алып кайтты минем ирем Афганистаннан. Яңа күлмәк эшлим әле дигән. Моны бозырга теләгем юк. Шуңа күрә башны кертә торган тишек ясыйм да, менә дигән күлмәк була дип. Бик ярата иде шушы күлмәкне. Сәхнә киемнәре, афишалар, гармоннар кызаларны шушында тапшырада. Бу үзәкне булдыру фикере дә Зөлфия Нигъмәтҗановныкы. Яшьләр килеп, монда шәкертләр белән укучылар килеп мастер-класслар, бию буенча, җыр буенча, нәфис сүз буенча. Менә шундый творческий уголок дигән сүз. Шундый почмак. Шуңа күрә почмак булса да үзәк бит. Әлфия Абзалова ул җырчы гына түгел, ул мәдәни илчесе, амбассадор русча әйтмешле. Яшьләр өчен ул үзе, аның тормышы, аның иҗат юлы үрнәк булып тора. Бу үзәк татар халкының мәдәнияте, горыф-гадәтләрен саклау, үстерүне күздә тота. Гомумән комплекс шул юнәлештә эшли дә. Рөстәм Миңнеханов монда тарихи костюмнар коллекциясын карый, никах өчен тегелгән махсус киемнәрне дә тәкъдим итәләр. Биредә 1 ел элек никах үзәге ачылган иде. Монда кәләш өчен күлмәкләр тегүдән алып, мәҗлесләргә кадәр үткәрәләр. Бездә бик күп чит илләрдән киләләр. Әле менә күптән түгел генә Алматага, Астанадан килде. Кызы җигет кайтты Нью-Йорктан. Шундый каршылыклар белән дә сезне нәрсә шундый заставить итте, нигә сез Алматада түгел, кыз ягында бит үткәрәләр никахны обычно. Бездә мондый никах центрлары юк сездәге шикелле диләр. Һәр ял көннәр бездә монда мәҗлесләр үткәрәбез. Безнең 2 зал зур бар. Монысы инде һөнәрчеләр янында биредә бөтен республикадан агач осталарының эшләрен күрергә була. Ремесло, оно было несколько забытый Бу утрат. кәсеп бераз онытылган иде, без аны тыргызырга, аның белән кызыксынуны арттырырга телибез. Усталарга ярдәм күрсәтәбез. Бу әйберләр барысы да кулдан ясалган. Усталар монда килеп тә эшли, кайберләре әзер эшләнмәләрен алып килә. Президентка монда әзерләнә торган милли ризыклар турында да сөйләделәр. Рөстәм Миңнеханов туристлар күп булуына игътибар итте, алар белән дә аралашты. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.